Көп кызларныкы кебек теләгегез инде сезнең шәһәрдә калу. Шәһәрдә калу. Әйе. Ну, Нияз белән йөри башладык та инде. Нияз белән тагы кая очраштыгыз соң яңадан? Ул кая авылда калдымы? Ул авылда калды. Әһә. Ondan соң бит инде монда эшлидер инде, кайтадыр инде, график юлларга. Әһә. Шуннан очраша башладык та инде. Менә бик алып китмәкче инде шәһәргә. Китмәде. Классташыгызга күз төшердегезме? Ул әйтә, төшермәдем ди, белмәдем дә ди. Yok, uylanmagandadыр ул турыда. Уйламадыңызмы сез дә? Yok. Әле сыңнамына biraz сәтшкәс укып бетергәч, эшли башлагач кына. Башка Таныштык күзлектә. яңадан. Да, классташка. Да. Соңнамына ничектер башка күзлектә карый башладыгыз, диме? Үзенә җәлеп итте инде, үскән, матурланган, шибәрләнгән кыз. Ә ничек авылда калдырырга күндердегез соң? Иң төп сорау шул бит. Ул инде шәһәргә киткән, төпләнгән, һөнәре буенча эшли. Насыйп булгач, белмим. Кайттан да үзе теләп кайтты бит, мин аны чыгым кешене страп кайта булмый. Әйләп тә булмый.